Марат Мансурович, сіздің татар болуыңызды білдік те, татар ашлары белән сыйларга булдык. Сезгә монда ашыймы? Зор рәхмәт. Карим Халилович, мен бик шат. Татар булсам да татар мөхитендә яшәмим. Татарстаннан китүемә 30 ел инде. Башта Мәскәүдә яшәдем һәм эшләдем. Аннары эштән килешү буенча Литвага җибәрделәр. Анда 5 ел яшәдем. Хәзер менә Киевта. Казанны, татарларны бик сагынган идем. Фирмагыздан хат килгәч тә мин үзем барырга теләдем. Монда ничек рәхәт. Килешү төзесәк, Казанга еш килерсез. Шәһәребез елдан-ел матурлана. Сез күрмәгән урыннар монда хәзер күп инде. Кичке аштан соң экскурсияга чыгарбыз. Марат әфәнде, вак бәлеш суына бит. Авыз итегез инде. Бу ресторанда аны бик тәмле пешерәләр. Рәхмәт, Әминә Мөнировна. Барысы да бик тәмле, телеңне йотарлык. Безгә 2 чәйнек чәй китергезче. Сез нинди чәй эчәсез? Мин сөтле кара чәй яратам. 2 чәйнек кара чәй, сөт, җимешләр алып килегезче. Мин чәйне җимеш белән эчәргә яратам. Әнием шулай өйрәтте. Ресторанга килгән сайын 2 чәйнектән ким эчмим. Чын татарча инде. Талкыш кәләвәдә бармы ни? Кәләвә, сезгә баш пешекчебездән күчтәнәч. Тәмле булсын. Рәхмәт. Нинди хуш исле чәй. Мәтрүшкәлеме әллә? Әйе, чәйләре бик тәмле аларның. Балачагым исемә төште. Татар ризыкларын ашап карау һәм мәтрүшкәле чәй эчәр өчен генә булса да, килешүгә кул куярга кирәк булыр. Ризыкларыбыз тәмле булган кебек, телләргә өйрәтү электрон дәреслекләребез дә яхшы безнең. Бер шигем дә юк, Әминә Мөнировна. Безнең фирмага алар бик кирәк булачак. Без яхшы хезмәттәшләр булырбыз.